Татар халкы, милләтебез кайларга гына чәчелмәгән. Менә инде үз туган якларын җирсеп сагынып кайткан безнең якташлар да бар. Тумышы белән сиргәш якларыннан бүгенге көндә Швециядә яшәп хезмәт итә. Кадрия ханым, инде шунда сибелгән татар халкына кайнар сәламнәрен җиткезергә килгән. Исәнмесез, кадерле кардәшләр, милләттәшләр. Сезгә мин ерак Швециядән, Стокгольмнан, бөтен татар халкыннан зур сәламнар китердем. Бәйрәмнәрегез котлы булсын, тормышыгыз игез булсын, юлларыгыз тигез булсын. Сезгә ал бәхетләр, исәнлекләр теләп калам. Сау булыгыз. Таулар белән таулар очраша алмый, кеше белән кеше очраша. Тагын бер күрешеп очрашмаса, очрашырбыз әле дуслар, җырмың аша. Инде милләттәшләр, сабан туйлар мөбарәк, өстәлләрегез түгәрәк булсын. Бәхетләрегез гомерләрегез бәхетле дигән зур теләк белән без сезнең белән хушлашмыйбыз, бары тик сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Дорогие друзья, вот и настало время нам с вами попрощаться. Мы хотим вам пожелать счастья, здоровья, любви. Ну, конечно же, не хотела сказать до свидания. Мы говорим до новых встреч. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Киләсе очрашуларга кадәр.